8 ел дәвамында син кайда булдың? Луганскида, Донецкида, анда 8 ел дәвамында кеше хәерчелеккә батты, үтереш. Белмим, 8 ел дәвамында кайларда булып беткәнемне хәзер хисап тота алмам, хәтерләп бетерә алмам. Миннән аермалы буларак, сез телевизор каршында утыргансыз, мин телевизор каршында утырмадым. Федераль телеканаллар турында минем әйткәнем бар инде. Мин үзем 40 ел журналист. Шуның 22 елын телевидениедә эшләдем. Җаваплы постларда эшләдем. Баш редактор булдым. Һәм нәрсәнең нәрсә икәнен бик яхшы беләм. Ул федераль телеканаллардагы ток-шоуларда бер каналдан бер каналга, бер тапшыруга барысы да игезәк тапшырулар һәм шунда катнашучы экспертларның бер каналдан бер каналга, бер тапшыруга күчүләре, алар бит анда эшләүче экспертлар. Алар шушы халыкның башын җүләрләндергән өчен хезмәт хакы алалар. Шуңа күрә телевидение белән авырмыйк. Әлбәттә, ул алай дисәң 8 ел дәвамында ул республикаларда кемнең наемниклары эшләде соң сугышта? Россиядән килмәделәрме? Россия кораллары белән сугышмадылармыни анда? Һәм анда мәгълүматлар бар бит инде. Әгәр дә эзләнсәң, һәм анда криминал элементларда шунда хезмәт куйган, тынычлыкны, иминлекне саклыйлар. Хәзер дә анда мародерлык. Гомумән барып карамаган, барып күрмәгән. Мәгълүматлар ташкыны бик күп, һәм аларга ышанып бетәргә ярамый. Украина ягыннан да, безнең яктан да мәгълүматларга ышанырга ярамый. Бүгенге көндә бу сугыш мәгълүмати яссылыкта бик куркыныч сугыш. Һәм социаль челтәрләрне карасаң, халыкның кәефләренә шаклар катасың, түнеп китәсең. Һәм анда Украина фашистлар иле, нацилар иле, бандитлар иле. Туктагыз әле, җәмәгать, уйланыйк әле. Минем әтием 44 елда яраланып, сугыштан комиссовать ителеп кайтылган. 3 тапкыр яраланган һәм сугыш яраларыннан озак яшәмәде. Мине 7 яшьтә калдырып китеп барды, ятим итеп. Әнине 42 яшьтә тол калдырды. Һәм ул бит анда хакуллар, украиннар белән бергә, урыслар белән, бөтен милләт белән бергә Гитлер фашизмын җиңәргә, бергә, берсе терәк булып, бүген без кардәшләребезгә ут ачабыз. Һәм әле мәгълүматлар әйттем инде, теге яктан да, бу яктан да мәгълүматларга ышаныч юк. Роскомнадзор чит илдән килгән мәгълүмат чыганакларына кулланырга гомумән тыйды. Әлегә сугыш дип әйтә алабыз, әле бераздан бу низакны сугыш дип әйтергә ярамаячак, чөнки Россиянең рәсми фикере ул хәрби операция дип атала. Ләкин әле менә кайта башлар табутлар. Мин ни өчен сугышка каршы? Чөнки мин хәтерем бик яхшы. Мин Афган сугышы чоры җигете. Мине Аллаһ Тәгалә саклады, анда җибәрмәде. Ләкин минем яшьтәшләрем күпме курбан булды анда. Аннан соң 2 Чечен сугышын кичтек. Мин мәгълүмат үзәгендә булдым. Күпме егетләр, күпме балаларын югалткан ятим әниләр белән күпме очрашулар булды. Күпме җеназаларда катнашырга туры килде. Шушы әниләрнең күз яшьләре минем әле дә күз алдымда. Һәм тагын кабатланама инде бу. Ярар, ул Луганск һәм Донецк республикаларын таныгач, мин уйлаган идем, анда безнең гаскәрләр булай да бар иде инде, һәм хәзер рәсми рәвештә булырлар да, һәм тынычлык килер дип. Юк, баксаң, алай түгел икән. Мин бик күп сәнгать әһелләре, бик күп шәхесләргә ияреп, бүген дә сугышка каршы үземнең кискен каршы булуымны белдерәм. Әгәр дә сугышны яклаучыларга тагын бер тапкыр сорыйсым килә, уйланыгыз әле. Сезнең якыннарыгыз, туганнарыгыз армиядә хезмәт итмиме? Егетләрегез үсеп килмиме, армиягә барыр яше җитмиме? Кеше кулы белән утны күмер тотмагыз. Балаларыбызны, иминлекне саклыйк. Bu сугышта
birew de җиңмәячәк. Җиңгән, әлбәттә, Русиянең армиясе көчле, ул анда, ләкин аның дәвамы, аның зыяны, зукымы озак дәвам итәчәк. Без аны сизәчәкбез. Алла сакласын инде. Исән сау булыйк.